Күкәйче тартабыз. Ләсәр шүлью. Көн дәвамында. Мұрқамышы тартабыз. Гүбәдиянең аны шамалап. Гүбәдия ул мин аны менә ничә еллар пешерәм. Там указано так. Что это? Не поняла. Ничә еллар гүбәдияны пешерәм мин. Обязательно районнарга доставкалар була, чтобы теге көнендә чабуламас өчен алдан заказ биреп куегыз. Конечно, ярый. Наоборот, надо. Да, пить. Тесто у меня пресное. Я обычно гүбәдию делаю на пресном тесте. Китердәп тора торган. Ифтарга әзерлим. Ифтарга бүген пешерәм 5 бармак. Шулпа пешә инде минем. Хакамыр басам. Һәм гүбәдия. Бу көннәрдә гөр юлда, то тегендә, то монда эш белән кайтып кирип булмый. Нәрсә туры килә, нәрсә... Эй! Там молоко налил. Бери бутылку, мусорга ташла. Дүрт йомырка менә чистарттым, күренәме? Күренәме? 4 күкәй, короче. Күкәй. Кичә, ладно, сады кафесі безне ашатты. Кстати, сады кафесының ризыклары бик тәмле, кемгә менә пешергә җитешмисез икән. Бик тәмле, бик уларның хәләл, чиста. Конечно, була менә ул сорау, күпләр әйтә, стартовый набор янына еще можно купить продукты. Конечно, можно. Сколько хотите. Замалиева. Ой, специалист у нас появился, Замалиева 718. Коктейльләр буенча белгеч. Кайлардан килеп чыктыгыз, Замалиева 718. Моңа хәтлек НЛ компаниясе 20 ел буена коктейль саткан, шуны белмәгәндә. Сейчас, секунду. Открой ворота. Шлагбаум ашалым. Вот. Менә Замалиева 718 килеп чыкты да. Bütün нәрсәне на места поставила. Так что белми калмагыз. Кая йөрдегез сез? Без бит сез белмичә 20 ел буена компания саткан, мин 2 ел буена коктейль сатам. Шуны да белмәгәнмен. Вот хорошо, что вы появились. Так, Замира Бишмурова тоже стабика сайдына куйсагыз иде. Ярар куярмын. Ой, Лидия апа, привет. Привет, Лидия апа, менә безнең тоже Петряч буенча, Казан Петряч буенча менеджер. Очень грамотная. Ул безнең бухгалтер. Бик ипле инде, бик тәртипле инде. Менә Лидия апага можете язырга. Минем ишә теге әрсезрәк кешеләр ошамый икән сезгә. Пожалуйста, можете Лидия апага язырга. Да, детокс надо все 4 подряд пить, потому что это целая программа. Это не просто отдельное очищение, это программа. Бессонница указана как противопоказание к коктейлю. Так, не поняла. Ладно, неважно. Yok, 499-дан акча күчмей, потому что это же стартовый набор, это по акции. На то он дешевле. А так тоже у нас стартовый набор, ну как бы 75 от 8 тысяч было, сейчас 5 тысяч. Ну, 499 инде. Из-за этого аңа алар күчмей. О, Дилечка, привет. Менә безнең Диля Койтияктан әле син? Шыгырдан буенча. Безнең ней? Шыгырдан. Иди встречай. Так, ладно, күкәй әзер, минем рис пеште. Хәзер без сезнең белән гүбәдия ясый башлыйбыз. Минем подружка килде анда. Алай белән. Ифтарга чакырганым. Так. Дачада түгел. Безнең бит загородный, Без за городом тоже яши торган җиребез бар. И түгел инде бу безнең гостевой дом. Үйне һаман
башлый алмыйлар әле. 3 майда башларга тиешләр. 3 майда килергә тиешләр строительләр. И төзи башларга тиешләр. И оказывается то, что границалар стартовый наборга керә 2 коктейль, 2 насталу. 2 коктейль, 2 десерт, 2 драйный эффект. Вот. Столар килергә тиешләр. 3 майда и төзи башларга тиешләр. И в итоге, из-за того, что закрыты границы, ниләр кемнәр әле? Үзбәкләр төзи бит инде. Алар килә алмый калганнар. Килә алмый. Безнең хәзерге бригадада эшләр җитми, но май ахырында киләр диделәр инде, Аллаһы берсе, потому что әле бер объектны төзиләр. Бик шәп егетләр, шундый аларның иләре бик яхшы, намус белән эшли торган егетләр инде. Шуңа күрә без инде алар әйткәннәр, может, башка кешегә обращаться итәрсез. Безне көтәсегез килмәсә, әйтәм, юк инде, ис алым әйтәм. Ул уеныш түгел. Көтәбез дидем инде. Аларны инде көтсәң дә стоит. Шуңа күрә Фидарис дип бәлкем беләсездер дә. Фидарис. О, кунаклар килә. Вот. Шуңа күрә мин әйтәм, нишләгәннәр моңа хәтлек үзбәкләрдән башка бит. Камни в жилищном пузыре – это детокс. Это детокс. И чай Ливерпуль. У нас есть шикарный чай. Кстати, меня на чай вошладом. Сейчас я покажу. Я его тоже сейчас пью. Вот такой чай. Ливерпуль называется. Вот она. Вот. Это махатлик. Узбеклерден башка. Ничек ис алганнарда. Ничек яшәгәннәр. Нәфсә крайда. Мин монда прямой эфирда. Вот. Хамырны нәзик итеп җәяргә тырышам, нәзик булса тәмле була. Вот, шуңа күрә безнең әле үй белән менә шулайрак. Алла теләсә. Быел җәйкене шулайрак. Бер пиви 140 сум, 140 рублей. Менеджерлар, җавап бирегез, утырасыз бит. Менә безнең Гөлия, саба буенча менеджер. Тоже иренми, бөтен нәрсәне сөйли, аңлата. Здрасте. Привет. Привет, как дела? Айдат, сен үзеңдә итеп пешердибсең ата. О, монда пешердем. Смотри! Привет. Раяз. Привет. Мама, смотри! Ося. Уяласың менә миннән. Мама, смотри! О, почтада что ли? Ладно. Чего син монда? Ушыдың что ли син? Макс, киендереп җибәрә, син урамга чыксын әле, назрак урамда уйнасын. Давай хәзер уйнап керебез без. Ма, машинасын тапшырырга кирәк аны. Аминь. Так, Зеленодольску привет. Так. Цена чая. Сейчас по акции 170 рублей, что ли, чайлар. Мин әле 230 дип күргән сайтта. Кирпич, обязательно кирпич. Безнең бит инде мондай бар уже. Так, нәрсә мин бу эфирне... Мы же штаны такие у тебя есть. Одинаковые купили. Шәп, шәрәп ташладың ишин син. Минекен кигән дим әле. У меня тоже такие. Вот какой! Так, ясый башлыйбыз. Давайте мин хәзер лайтер куям телефоннаймы. Сез чтоб курсын өчен. Как мы делаем гвоздью? Так. Колесо делаем? Или он Давай пошли с Раисом туда, пошли. Ты что, на байке кататься не будешь, что ли? А? Ладно, оставайся. Раяз один будет кататься. Хорошо. Так, менә шулай, хәзер Посмотрим. менә шулай камырны нәзик итеп кенә җыябыз. И табага кидердек. Монда минем дөге, менә дөге. Һәр дөгене күрсәтәм. Беләсезме, дөге булырга тиеш әйткәнемчә рассыпчатый. Рассыпчатый дөге булса, ул обязательно гвоздья тәмле була. Менә инде минем шулайрак. Теге таралып тора ул. Играйте, ладно? Хәзер без мин обычный төбенә ак майны кисәкләп салам. Так, кызлар, мин сезне күрмим, сез нәрсәдер язасыз, аймы? Так.
Gülsiye bile söyleşkeniyik, biz kelem degani yok. Ey, привет. Эй, да. А надо. Neyse konuşayım da bu. Neyse. Anda bizim maşina var, velosiped var, samokat var, ilavram var. А что велосипед есть? Вон, давай уже Данил одетый. Так. А сен киінмеген. Так. Дальше. Мен sizne bir көрмейм, рецептni әләнчә кабатладым, сез әле генә кушылгансыздыр. Шуның өчен я вам сохраню эфир, сез кирип карарсыз, ярыймы? Давайте так договоримся, чтобы мен папага орынына bir рецептni кылып кабатламас өчен. Значит, менә шулай нәзик кенә итеп бакмайны кисәм. Күрәсезме, нәзик кенә итеп, менә шулай нәзик. И табанның төбенә салам. Тагын bir пластина кисәм. Менә тагын төбенә салам. Һәм тагын bir пластина кисәм шулай. Төбенә салам. Алам рисны һәм әзгенә генә мәртәбә рис сибеп чыгам төбенә. Шут кенә. Шут кенә була ул менә шушылай. Это бизнес устроил. Да? Да. Күрдегез, әйме? Вот это фонарик. Получилось бизнес? Да. Так, тура салмыйсың төбенә күбәдигән. Поставил. Тура нәрсә ул? Фон, зуб. Тура ул, наверное, кырт тураймы, салам обязательно. А фонарик был не включен. Это ж минем кырт кая булды соң ул? Давай, посмотрим. Где кырт? А, менә бит. Тура дип әйтәсездер дә, менә шушы кырт инде ул, мин алам. Так, бер генә секунд, җәмәгать. Не отключать, меня озат шалтырата Фазлыев. Ул доставкада. Знаете, сырого. А, тура было, да? Я уж извиняюсь. Ай. Азат безнең доставкада һәр әлмәт азнакай якларында. Шуңа күрә ни? Шалтырата. Сыроулар туырга может бит инде. Тура дип, без тура димибез инде, без әйтәбез. Менә шуша. Кызыл ремшек инде ул, менә. Так, дальше. Хәзер салам өстенә рис. Рис салам. Салам рисны. Рисны күп итмәгез, җәмәгать. Рис боткасы ул тәмле булмый. Әгәр итәсезгә, мин әм рисны нәзек кенә бер катлам итәм. Гүбәдия минем шулай ничек кенә һәр бер катламы нәзек кенә булсын. Так, дальше. Хәзер өстенә җимеш салабыз. Җимеш минем инде бер кат кабарды, тагын бер кат чәй кабалам мин аны. Йомшарды, кабарды. Дальше. Хәзер салабыз өстенә җимеш. Җимешне чайкадым, хәзер аз гына киптереп алырга кирәк, корытып алырга. Сулы булып тормасын өчен. Шулай киптерәм дә мин аны. И шулай итеп өстенә салам. Это можно маквы. Вот там можно маквы. Смотрите туда. Киптердек. Хәзер салабыз. Молния Маклин, машина, мультик. Вот, смотрите, это утка. Бу безгә ифтарга Алла бирсә. Удочка. Бер көнне Гөлназ Гениятова Гүбәдия пешерде дә. Без как раз трассада идек, авылдан килә идек. Бу миннән сорыйны нәрсә саласың, тегеләй булай, сөйләшеп алдык та тиз генә. Евразада да булгач, бу нык тәмле булган дип тә җибәрде дә. Күңелемә кирип калдым, әйтәм, всё, мин бу Гүбәдияны пешерәм. Во что бы то ни стало. Аннарысын вакыт кына юк бит. Гүбәдия пешерергә. Нет, скоро закончится, а что? Потом вылез. Лес, пойдем сейчас этот Гүбәдияны ясап бетерәм дә, пойдем. Дальше. Хәзер йомырканы теркадан чыгарабыз. Минем теркам.
Нәрсе хәлләр кызым? Ничего. Ха, урманга барабыз, яме? Яра, мен нитем әле. Ясап бетерәм дә. Әйдә, кызый шейләр бар ул. Мин сине килгәч бер кат Үзем ясап ишәм. син уразада булгачлар иде. Әй. Кызый, монда бөтенләй бердә бар. Ней, хәзер. Яме, моны ясап бетерим инде гәбәди. Давай. Син бит уразада. Мен давай үзем ясап ишәм. Яса син бит инде кеше түгел. Так. Монда печеньелар бар, яме? Наш айтырып 4 күкәйне теркадан вак ягына менә вагылынан үткәрәм. Пошли там поиграем. Пойдем. Сейчас приду. Киләм ул, давай. Сейчас приду. Шеше откан Данил бөтен игрушкалар. Син şeyini koy әле. Сарыкмы? Мына ошары мына. Ana красный цветной. Ana шунда, әйе. Бик тәмле чәй ул ни белән. С грибом рейши микән ансая, с грибом рейши. Томам китте минем дә. Ал дибетргә ярамый инде мураз аткан кешегә. Муж по-татарски понимает. Аллаһу шөкер. Только не говорит. Бу минем подружкам, конакта, Нәфисә. Бик тә без аны ничә ел синең белән? Всю жизнь инде, подружки. ТНВдан подружкалар, ул ТНВда. 15 лет, наверное. Ай, 15 кенә түгелдер инде, ты что? Ул ТНВда администратор хәбәрләрдә җыйнмына, съемкаларга җибәрүче, операторларны машиналарына курировать итеп торучы кеше. Иде һәр декретта. Вот. Шуннан бирле без дус. И яратам мин шул үзләре чәй ясап кунакларны. Мин дә шулай. Үзләре чәй ясап кунаклар мин дә яратам. Мин дә үзем арасында башы уйлам, мин дә чәй эчтек дә әйтмим. Мин әле балалар белән булышып йөргәчтән әле. Хәзер монда печенькалар бар, я немножко отойду. Bir печенька алdım. Менә, Урамга чыгам мен. Ол менә монда бар, менә бу да тәмле. Менә бу да. Tamam. Менә пирогны да кескәнне дә аш. Әйдә, пошли. Тәмле. Урамга чыгабыз, чәй эчәбез, әйдә. Так. Дальше. Рәхмәт әйтегез, Асиюшка, иптәшегезгә. Мәхәббәт өчен, хөрмәт өчен. Зур рәхмәт. Менә шулай итеп, бу нине йомырканы таратып чыгабыз. Нәфисәгә сәлам ди. Нәфисә сиңа сәлам әйтәләр. Абитова Язиләмсең? Язилә Абитова дигән. Юк, бездә яңгыр яумый. Так. Сиңа да сәлам ди Язилә. Всё. Менә шулай итеп, өстенә тезеп чыктык, әйме, йомырканы. Хәзер менә шулай тагын ак майны 4 шулай пластинка кисәм. Менә шулай 4 пластинка кисәм дә өстенә куеп чыгам. Ай. Дөрес киселмәде. Так. Нәрсәләрдер язасыз инде, только кулым ниле булгач. Кулым майлы булгач, экранны шулдырып булмый. Менә ак май, менә шулай итеп нәзик итеп кисәм дә 4 пластинка өскә куям. Менә шулай итеп ясап карагыз, кемнәрнең ясаганы юк. Гүбәдиянең эше сусыл була, тәмле була. Дальше. Гүбәдия мой ярата инде ул. Ничего не поделаешь. Хәзер менә алып куям. Макс урманга барыйк ди. Урманга барган шәйтәле монда. Дальше. Хәзер капка җәябез. Мин песок сипмим. Төбендә әнә шул ниндәге песогы җиткән. Алай баллы була, приторный була. Мин вообще песок сипмим. Әнә шул кортымдагы шикәре җитән, мин менә юк, песок салмыйм мин. Кемдер попада? Мин попада түгел инде. Үзем кера алмыйм шунда. Потому что, во-первых, уразада мин коктейль белән сәхәргә керәм. Кичкене авыз ачканда ашала инде.
Сәхәргә коктейль эчәм дә минем. Шул. Дальше. Хәзер гөбәдияне җыябыз. Менә капкачын куйдым өстенә. Хәзер менә шулай итеп ябыштырып чыгабыз башта бер кат. Әйткән әйбердән бер гөбәдия чыгамы? Нинди әйткән әйбердән ул? Менә шушы бер гөбәдия инде, менә санап чыктым бит инде продуктларны. 2 йомырка, камырын менә әйтәм. 2 йомырка, 150 грамм ак май. Язып барасызмы? 3 кашыгы каймак. 3 кашык каймак. 3 аш кашыгы шекер. 1 чәй калагы туз. Он һәм унга салам 1 пакет разрыхлитель. Амин, иншалла, шулай булсын. Менә мин әле әйтәм бит, 2 тапкыр нарушала по состоянию здоровья. Макс беренче көннән үк 1 туктаусыз тота. Молодец такой. Вот, дальше ябабыз. Күренми инде сезгә, әйме? Моны әйттерәм дә, моны әйттереп. Моны ничегрәк күрсәтергә икән сезгә. Күренәм икән булай әйтсәм. Күренми. Күрсәтә алмыйм кыскасы. Так. Рәхмәт. Комплиментларыгыз өчен, дуслар. Ул инде бөтенебездә шул инде. Берәүндә гаиләсе аш утырмый, пешерәбез, ашатабыз. Гөбәдия инде ул безнең татар халкының милли ризыгы. Аны любой татар хатыны пешерә белә. Так. Хәзер майттырып кырыйларын ашы күтәртеп чыгам табадан. Так. Шуннары. Шуннан. Biraz гына тишәм өстен, һавасы чыксын өчен. Алайса тишмәсәң, капкачымны шулай булып кабарачак. Хәерле кичләр, хәерле кичләр. Бүккәнен күрәсегез килсә, мин сезгә хәзер язам адрес, Стабилка дигән аккаунт, анда минем бар прямо видео. Юк инде, нәрсә язылды инде хәзер. Анда бу аккаунтка кирегез, анда бар видеосы ничек итеп бөгәргә, мин анда күрсәтәм. Һәм гөбәдиянең дә рецепты бар анда. Конечно, пешерегез, ул бит инде җайлы гына гөбәдия, авыр түгел. Сейчас делаем посыпку өстенә. Брош он. Ак май, бәлки генә кисәк. Мин эфирны саклыйм хәзер, кирип карарсыз, рәхәтләндереп. Менә посыпка ясыйм. Менә шулай иттереп. Он, май. Һәм шуңа салам бераз гына. Менә кул белән генә. Бераз гына шекер. Бу он җитмәде әле, тагын үстим. Он май күбрәк булды. Куртны алам, Касымовский бәхетленекен.
Так. Менә шундый посыпка була хәзер. Була инде ул бит кул бер ялешмәгәнгә генә шулай. Сез аны кирип карагыз, ничек итеп мин аны ясыйм. Хәзер акмай, любой акмай. Пачкадамы. Хәзер күрсәтәм инде менә, как мы это делаем. Всё? Булдымы? Печенье усам да тәмле була. Әллә инде печенье уп тормыйм инде, анаш. Май белән онны шайтам да шалт. Тәмле дә була. Печенье усам да буладыр. Нинди генә төрләр юк бит инде. Камская устьеда безнең юк нидә. Буа кызлар эшли Камская устьеда. Наиля исемле кыз эшли безнең. Нидә? Актанышта кем менә? Энел стор үзең шуны белмисең дәме? Надо же. Не порядок. Дальше. Все, габади әзер. Вот. Хәзер мин габадияны пешкә тагам. Может, Макс минем бәхеткә эләккәндер. Кем белә? Субханалла, күз тимәсен. Макс кебек ирләр алар күп түгел. Мин шуны аңладым. Инде Ходай сакласын, күз тимәсен. Үзе ишетми, урамда йөри. Так. 180 градуска куябыз. 1 сәгатькә астына һәм өстенә. Берсе 660 сум. Все, Аллаһка тапшырып. Конечно, шам, вы что? Аллаһка тапшырып, бисмиллахир-рахманир-рахим. Тәмле булсын, ризыкка булсын, Аллаһу бирсә. Я вам даже могу показать. Сейчас покажу мне себя. Так, вот у меня коктейли. Вот. Могу ашып күрсәтергә. Күрәсезме, менә төбендә күпме генә калган. Это у нас какой коктейль? Это банановый коктейль. Монсы капучино. Монда уже биткән, төбе күренеп тора. Капучино. Булар минем яраткан коктейльләр. Монсы нәрсә? Монсы җиләкән тоже төбендә генә калган, күрәсезме? Карар, минем вообще коктейльләр биткән икән бит. Вот. Монсы Данилныкы. Монсы Данилныкы. Шкафны күрсәтим әле үзеңне, бардакны. Монда җиштирасы бар. Так. Монда конфет төбендә ята. Монсы минем яраткан чай с бергамотом. Обожаю этот чай. Монсы да калган. Менә сапожник без сапог инде минем 5 пакет чаем калган. Менә бу суставной чай Атланти. Так, монсы минем зеленый чай. Мин моны мунчадан соң бик яратып эчәм, олонг. Зеленый чай монсы. Так, монсы минем алып торган җимеш. Янарсын тагын тәмле чай. Монсы ояз ярата торган. Монсы оязның чае. Монсы шоколад орех. Шоколад орех. Так, что у нас тут? Суперфрут. Әйтәм бит, кичә уяндым. Кичә уразага да кире алмадым. Ни дип? Борыннан ага, күздән ага. Шуннан соң шушыны эчтем. Менә дару эчтем, юк, дару эчмәдем. Дару эчтем бер көн ашказаннан. Кичә мин эчтем шу горячий напиток с витамином С. Менә безнең яңа продукт бу, имбир белән. Так, ябыктырамызын коктейль. Сез ябыкканга охшамагансыз. Кем сезгә әйтә әле, безнең коктейльләр ябыктыра дип, һәм мине ябыга дип. Мин сезгә әйттемме, мин коктейльләр ябыктыра, һәм мин коктейль белән ябыгам дип. Я, по-моему, такого не говорила. Так что тырнак астыннан киризләмәгез. Так, джентльмен чай, вот это мужской чай. Бу беләсезме? Ул мужской дип атала, но менә бу чай ул малый тазга кровь гоняет. Цистит булган вакытта, почкалар авыртканда, менә очень хороший чай. Это джентльмен. Пока этих чаев у нас нет. Вот у меня прана, мин аны саклап кына тотам ютелдән.
И чай Дона был, это женский чай. У меня женских проблем нет, Аллаха шукр. Ну пусть будет. Биадрон. Без ошибок. Все, мы дали место. Коллаген и драйный эффект. И коллаген, и драйный эффект. Без выносчика. Мы максимум коллагена. Yok, максимум коллагена. Это было. Мандамин смузи пакетлары микен, а максимум коллагена кой микен. Ну, короче, а этот Ливерпуль я уже говорила. Так, ладно. Рассказываю 1,5 миллиона раз, для чего я пью коктейли.